1 марттан Рәсәйдә йөкле катындардың бердәм реестры булдырыла. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Дәүләт Думага депутаты Рима Үтәшева. Һаумыгыз, Рима Мировна. Рима Мировна, бына шунда яңалык 1 марттан бакһаң йөкле катын-кызларның барыһында бердәм реестрга теркәйдер. Бұл реестр ни өчен кирәк? Менә күрәсезме, 1 март яз байы белән безнең шундай йөкле хатыннарга шундай зур бер бүләк дип әйтәбез. Бу 1 март ни өчен кирәк? Үзегез беләсез, безнең демографияның проблемасын кирәк әйбәт итеп эшләргә. Бүген бу стратегия, семейный политиканың стратегиясының бер өлеше булып тора. Без уйлыйбыз, бу регистр белән бөтен Россиядә аларга кирәк бөтен йөкле хатыннарны кем бала табарга тели, кем бала табарга теләми, ничек булган ул выкидыш. Менә без аны калдырып алсак, ул бит инде була теге детородный возраст, менә алар киләләр, һәм аларның теге булган, бәлки бу 1 беременность, ничек бала туган 1 тапкыр, ничек туачак әлеге, нинди балалар үсә, даже материальный положение. Менә без бу регистр белән бөтен Россиядә белергә тиеш без йөкле хатыннарны, кем бәлки ул продолжение будет уже без үлидек аны ЗАГСта кергәндә без бирәбез үзебезнең яңа гаиләгә, шундый планнарга ничек күтәргә. Бу иң мөһиме, безнең кирәк демографический ситуацияны яхшырту өчен белергә статистиканы. Бу йөкле хатыннарның тазалыгы, ничек үтә беременность, 1 булса беременность, анда ничек булырга тиеш, бу роды кайдыр җибәргә кирәкме? Чөнки мин акушер-гинеколог буларак беләм бит инде, без бүген республикада безнең область распоможения бик зур урында, чөнки монда на высоком уровне внимание уделяется дибез. И ради һәр вакытта медицинага, балаларга, әниләргә аның игътибары һәр вакытта зур. Шуның өчен менә без уйлыйбыз, без белергә тиешбез. Россиядә күпме йөкле хатын була, ничек бу балалар туган, ул минзрав булса, инде яхшы туган булса, бер проблема, бу проблема түгел. Әгәр дә булды осложнение, ни өчен булды осложнение, аны булдырып буларгамы, без аны белә сразу. Ягъни бу искәртү өчен килеп сыгып. Бу халык хатын-кызларның тазалыгын һәм булачак туган балаларның белергә кирәк, алар таза тусыннар өчен. Рима Мировна, бына хәле һанаган әйберләр, улар бит пациенттың үзенең хәле, уның хәл торышы, һаулыгы, сәламәтлеге, был белүебезсә зур сер булып тора. Ул асык сыганак булмасмы, шундай хәвеф янамаймы буга? Это не разовая акция. Без беләсез, без 2036 елга хәтле менә бу регистрны весь әйбәт эшләргә тиешбез, һәм уже һәр регион үзенең ана килгәч тә на учет стал, ул сразу аны җибәрәмәскә. То есть бу регистр безнең будущий мам йөкле хатыннар по России, без аларның фамилияларын беләбез. Менә кирәк икән кемгә бирергә сведения. Ничек бу республикада, допустим, безнең Башкортстанда бүген күпме йөкле хатын. Кемгәдер, это же на уровне кирәк белергә. Ул, конечно, закрытая информация, но кемгә кирәк, аны без белергә тиешбез. Ничек кеше, ничек, нинди срокта, 1 беременность, 2, 5, 6, ничек туган балалар. Бу безнең өчен зур әйбәт гаилә стратегиясының бер зур планы. Табиблардан башкаларның бу информацияны, бу мәгълүматты ала алмасмы? Юк, бу ябык информация. Бу ябык информация. Без әйтәбез, врачебная тайна. Моны без ышанабыз, беркем дә аны белмәячәк. Менә бит без үтәсез диспансеризацияны. Без белмибез бит. Но әйтәбез бит инде, кайбер как блогерлар кемнәр алар могут ломать, алар и Пентагонны ламают. Но без әле менә врачлар әйтәбез, безнең информацияны бер кая чыгарымлар. Ничектер без врачлар беләбез шундый тайнаны сакларга. Сынапта шулай, Рима Мировна, бына хәле телгә алып киттек, Башкортстанда сабыйларга аерым мөнәсәбәт, яңа туган сабыйларга дип яңрак беренче мәгълүмат булды. Экстремаль авырлыктагы сабыйларны тәрбияләйләр табиблар. Һәм бер яктан караганда берничә ел элек бәлки бу мөмкин булмаган хәл һәм актуаль. Хәзер бу мөмкин. Бу нинди эштең һөдәмтәһе ул? Безнең табибларның
республика хөкүмәтенең бәлки. Әйтергә кирәк, менә безнең республикада сәламәт тазалык министерствода, республика җитәкчесе менә иң мөһим безнең үсеш булды. Ради Фачкойткаш республика менә безнеңчә ел күп ел дибез. Иң беренче әтиәниләргә яңа консультациялар, яңа поликлиникалар, яңа роддомнар менә безнең РДКБда ачылды отделение гематологии. Теге ул лейкозлар балаларга шундый ул бит высочайший уровень. Ашабыз яңа консультациялар. Анда элекке вот мин эшләгән вакыттагы, если аны карасаң, даже сравнить трудно. Әле менә киләләр яңа консультациягә. Алар бит бу и беременный хатынга да, йөкле хатынга да, ул әгәрдә була баласы белән килсә, аңарга да уйнап тора. Анда нинди оборудование. Без можем телемедицина белән хәзер үк белергә районнар Уфа белән, Уфа Мәскәү белән, әгәр дә кирәк икән, шундый безгә консультация. Шуның өчен бүгенге көндә балаларга, әтиәниләргә шундый зур караш менә бу республиканың җитәкчесеннән килә. Һәм безнең министерствода шулай без эшлибез. Материнство, детство ул барбар Минздравта да отдельно тора иде. Элек бит инде әйтергә кирәк, мин кардиология, онкология диләр. Аларында без личтәбез. Кардиология, онкология, первичный ярдәм итү барсы да кирәк. Ләкин бала табу, балаларның булырга тиеш иң өстенрәк, чтобы әгәр дә балалар таза булсалар, дөньяда гаиләдә тазалык булса, әз булачак. Йөрәк чирендә, онкологиядә, бүтән чирдә иң беренче безгә иң мөһиме бу балаларны таза таптырырга. Менә шуның өчен бу регистр хәзер белә басылган, образно говоря, ул 12 иң мөһиме кирәк 12нче атнага хәтле иртә басырга учетка. Аннан уже регистр буенча бит Минздравта аларның уже язылган план, нинди анализлар бирергә. Бу әгәр дә булай икән biz күрәбез отклонение, кирәк нинди специалистка күрсәтергә. Иң мөһиме безгә 12 атнадан 18 атнага хәтле белергә кирәк. Булачак әниләр, әтиләр дә белергә тиешләр. Нинди бала туачак. Яхшы була. Әгәр дә әзрәк кирәк булса проблема, ул проблемаларны кирәк аны бергә кирәк шишәргә, нинди витаминнар кирәкме? Другой икенче азыкмы? Без инде беләбез. Системалы караш булырга тиеш шикелле хатынга димәк. Шуның өчен бу регистр иң мин уйлыйм бүгенге көндә медицинада иң мөһиме. Чөнки без күп эшләдек менә первичное звено ФАПлар. Безнең бит республикада без саклап калдык. Республика беренче урында тора ФАПлар буенча. Бөтен күбрәк килгәч перестройка ябып бетерделәр. Безнең калды республикада 39. Һәм яңалары асыл әле республика буенча шулай бит. Шуның өчен менә бүген яңа ФАПлар, модульнылар бит балалар иң беренче авылдан бит киләр шунда акушеркага будущей мамой. Анда шундый матур и карарга да була беременную женщину. Анда процедурный кабинетта бар. Көтеп тора аның иптәше дә, әгәр дә баласы бәксә, баласына да урын бар. Шундый матур ФАПлар. Икенче яктан без менә уже аларны кустовой элек бар иде, конечно, районнарда да бала табалар иде. Хәзер без бу методиканы бетердек. Чөнки районда була бәлки айына бер бала таба торган хатын. Андан чык тутасың да кушер гинекологның бит квалификациясе бетә. Ул алай ярамый. Димәк, бу райондарда шундый бала табу йортларының без аны калдырдык экстренно анда кушер гинеколог бар. Без бит белмәйбез, бәлки аның менә вдруг заражала, жүгереп килә, кая без аны Уфага. Кайда берәбез һуң йөкле хатында да бала табарга? Районда, если булса экстренно табалар районда. Әгәр дә планово без һәр 7 безнең курс акушерство, шундый 7 центр республикада. Кайда тора менә Училы, Уфа, һәр кая якынрак, шунда уже алар бүленгән безнең республика 7 секторга, и шунда баралар. Иң, если булса 3нче уровень, бик беләбез инде монда могут быть авыр бала табарга, операция кирәкме, или аның бәлки бүтән чирләре бардыр. Без инде андый йөкле хатыннарны Уфага алабыз. Әгәр дә экстремаль рәвештә район дәваханасында бала табырга килгән хатындың ниндидер катмарлыктары бар икән, был вакытта нимә эшләргә? Әгәр дә райондагы акушерның квалификациясе җитмәй икән, ул бит аны бер көндә генә карамый, учетка баргач та менә регистр. Менә шуңа регистр әйтә дә инде
менә, допустим, алдык, образы бер Күзәтү өчен, сәламәтлек вот сезне алдык на учет, 12 атна, даже, и уже сезнең бөтен анда бит анамыз, ничә яшь, каян булган, кайдан торган, нинди ширләрегез бар, уже сразу безгә бирәләр, сезнең турда. Әле сез белмисез, без уже беләбез, карыйбыз УЗИдан данные, параметры сезнең будущего ребенка, әле плодик маленький. Аны карап, уже әйтәләр, вот так, пока, вот, допустим, ике атна монда карый, шушы атнада кирәк җибәрергә Уфага, аннан кайтырга, монда может рожать, авыл районда түгел, секторда, допустим, әгәр дә сектор карый да инде, ближе к родам, сможет оказать помощь сезгә и балага, үзендә калдыра. Әгәр дә юкын, Уфага безнең анда ике бар перинатальный центр, РКБ, городской, и инде клиника БГМУ монда 3 зур перинатальный центр безнең йөкле хатыннарга, кемнәрнең бар, могут быть осложнения. Балагамы, үзенә. Без нинди генә булса да авырлык, бу беременностьны кирәк безгә яхшы итеп чыгарырга. Иң мөһиме бала сәламәт туган. Конечно. Рима Мировна, һез үзегез әллә нисәмә буын балага гомер биргәнһегез, күптәрдән кендегенә һез әйдәгез тамашачыларга теләктәр yetkерәйек, сәламәт гаилә булһын, сәламәт бала туган өчен нинди кәңәштәр? Мин һәр вакытта әйтәм, иң матур музыка менә баланың беренче тавышы. Ул менә теге стрель соловья диләр, теге сандугач кебек, ул шырылдап тора. Менә как аны тыңлыйсың, мин әнинең күзләре баламны күрсәтегез. Мин андый художниклар юктыр. Ул бәхет, менә баланы табасың. Шундый без әгәр дә чыгасың операциядән соң, мин уйлыйм инде, без акушер-гинекологлар, роддомда эшләгән медиклар, без бәхетле кешеләр. Чөнки безгә менә шундый так получилось, без күрәбез иң беренче тормышның башлаган. И әниләрнең шатланганын, бәхетле аларның күзләре, әтиләр анда торалар инде, шардар тотып кулгап, чәчәк тоталар, язалар, люблю, целую, нәрсә генә обожаю, ой, анда, моя дорогая, жду домой, кайберләре плакат белән, кай тизрәк сагындырды, и без аны качагында әйтәбез дә, шул хәтле матур плакатлар, и безгә ул безнең өчен шундый зур бәхетлелек һәм бүген безнең республикада мин үзебезнең әниләргә, булачак әниләргә, хатын-кызларга әйтәмен, әниләр, дәваниләргә иң беренче бәйрәм белән тәбрик итәм. Һәм һәрбер гаиләдә бәхет, тазалык телим. Һәм яңа гаиләләрне көтәбез инде үзебезнең роддомнарда, чтобы безнең балалар республикада күп тусыннар, күп балалы гаиләләр күп булсыннар. Кемнәр әле тели бала табырга, курыкмыйча килсеннәр безнең роддомнарга. Зур рәхмәт, Рима Мировна, һеҙҙе лә ихлас күңелдән байрам менән ҡотлайбыҙ һәм һәр кем һеҙ әйткән иң матур музыканы ишетергә ятам тигән теләктә. Дөрөс. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Дәүләт Думаһы депутаты Рима Үтәшева булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.